Комиссия қорши стартырға әзір техникаларны қоры жетекшілер хисабын тыңлай. Автомобиль юллары идарәсендә һәр елдагыча кышкы чорга тулы әзерлек каралган. Урамда бузлавыклар булдырмас өчен 7000 тонна комлы тоз катнашмасы әзерләнгән. Совместно с вами мы не подведем этот район. Будет чисто, никаких заторов, и чтобы наше население, люди Заинского не чувствовали, что где-то заметено и не было риска срыва там кому-то на работу и других моментов. Недавно запустили тепло. Комиссия благострой şirketinde de buldu. Biride шәһәр урамнарын кор көртләреннән чистартуда 17 берәмлек техника хезмәт күрсәтәчәк. Быел 2 яңа МТЗ трактор алганнар. Кадрлар мәсьәләсе дә кытлык тудырмаска тиеш. Кышкы чорга без 100% әзер диләр. Сотрудники все достойные, хорошие. Прошли с ними не одну зиму, тем более прошли предыдущую зиму, которая была очень снежная, но никаких коллапсов мы не допустили. ПСС закуплен. Будем работать. Эш барышы шәһәр урамнарының чисталыгы һәр вакыт район җитәкчелеге контролендә. Бик җитди чор, шуңа күрә намус белән хезмәт итик ди район башлыгы. Соңгы 10 елда гел карны чистарту политикасын алып барабыз, яз көне подтоплениялар булмасын өчен. Быел да шундый тактика куелды. Булган сайын максимально карларын чыгарып алып барырга. Аның өчен без полигоннар әзерлибез, кайда чыгарга урыннар белгилибез. Бу эшкә җаваплы шәһәрнең 2 оешмасы да тулысынча әзер дияргә була. Кар яуганлыгына көтәләр. Адилия Бурханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.